Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сезнең белән яңадан хәерле көн Татарстан тапшыруында очраштык. Бүген 10 октябрь көн башланган чакта сезнең белән турыдан-туры эфирда очрашулар насыйп булды. Мин Фәннур Хәсәнов, барыгызга да хәерле мин-көн теләп, тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Дөньяда һәр эшеннән тәм табып, һәр көненнән мәгънә, яңалык, белем алырга тырышып яшәүче кешеләр була. Журналист Рәшит Минхәҗ нәкъ шушындыйлардан. Күптән түгел генә ул гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Бүгенге тапшыруыбыз аның турында. Була шундый шәхесләр барлыгы һәм яшәү рәвеше, хезмәте һәм эш гамәлләре, максаты һәм уй ниятләре, акыл зирәклеге һәм фикри сүзе белән дөньяга нур чәчә. Халык һәм милләт, туган тел һәм дин язмышы өчен җанын фида кылырга әзер көрәшчегә әйләнә. Ватаным Татарстан газетасы журналисты Рәшит Минхәҗне да көрәшче дип атасам ялгышмамын кебек. Аның көрәш киләме 100 еллык тарихы булган Ватаным Татарстан газетасы Коралы каләм. Дөрес, газетаның исеме дә берничә тапкыр үзгәрде. Мөхәррирләр дә алышынды, ләкин Рәшит Минхәҗ үз һөнәренә тугрылыклы. Ватаным Татарстан газетасының ветераны дисәк тә була, сезгә бу сүзне куллану килешми әлбәттә. Сез әле яшь җегетләр кебек. Шулай да менә сезнең өчен Ватаным Татарстан газетасы ул нәрсә? Беренче чиратта Ватаным Татарстанда инде мин хәзер 30 еллап эшлим. Минем инде ул төбеш урыны. Японнар бит бу елда 5 ел сайын эшне алыштыра кушалар. Белмим инде мин менә шунда килеп эләктем дә инде калдым инде. Икенче яктан караганда үз вакытында мин моңа каршы да булган идем. Чөнки элек бит инде газета исемдәге бер генә сүздән булган журналистларда Аң, Яшин, Тәрҗеман. Үз вакытында менә Әхлиуллин Ватаным Татарстан дип тәкъдим иткәч, үзгәртергә газетаның исемен Социалист Татарстаннан мин инде башка фикерләр бармы дип сорагач, мәйтәм башка фикер бар. Нинди фикер диләр? Мәйтәм сөйкле Ватаным Татарстан дип мин тәкъдим итәм, мәйтәм. Көлеп әйтәм инде. Юк дигәнбез, шундый кабул итеп инде. Мин әлбәттә ватан дип кушу ягында идем. Әмма ләкин Татарстан дигән сүз булсын дип тә менә шулай кирип китте инде. Бу караганда ул бик әйбәт. Шунда безнең ватаныбыз шушы инде. Яңа көнгә бәхет өстәп хәбәрләр кайта. Туган якның матурлыгы көннән-көн арта. Мирас булып шатлык җыры безгә күчә. Сөеп зурлап халкыбызны син мәңге яшә. Ватаным Татарстан, ватаным Татарстан, ватаным син минем тулпаратым, аңнарда очкан бөркет сыман. Миңа калса, теләсә кайсы газетада, журналда эше буында эшләргә тиеш. Яшьләр дә, урта буында, өлкән буында. Чөнки менә традицияләр дигән нәрсә бар, дәвамлылык дигән нәрсә бар. Бездә бәләкәйнә минемчә тез генә хилафлык булды инде. Теге яңа редактор килгәчтен күбәк яшьләргә басым яши башлады, һәм өлкәннәрне җибәрде. Дөресен әйткәндә, һәм байтагына үпкәләп тә китте. Аны мин лазым тора бара соңга үзе дә аңлады бара инде. Һәр хәлдә менә эше буында эшләргә тиеш дип уйлыйм мин. Рәшит исеме гарәпчәдән туры юлдан баручы, туры юлга юнәлгән дип тәрҗемә ителә. Бүгенге замандашыбыз журналист Рәшит Минхәҗнең исеме җисеменә туры килеп тора. Рәшит әфәндене хөрмәт итәм. Яратам да дип әйтер идем. Мин ихлас кешеләрне яратам. Минем өчен төп күрсәткеч, төп критерий заманчалык дисез инде сез, имә. Ихласлык ул һәрбер заманда да үз урынын таба һәм ул заманча була ул. Яшь булсынмы, өлкән булсынмы, аңа карамый ул. Модага да иярми андый күрсәткеч, андый критерий. Рәшит әфәндегә шул сыйфат хас. Булачак журналистның балачактан ук өлкәннәр кебек фикер йөртә башлавы 1 октябрьдә тууына бәйле түгел әлбәттә. Марсель Зарипов, Рафис Измайлов, Илдар Закиров та безнең нәселдән чыккан журналистлар. Күрәсең, миңа да шул оятка сеңгән дип аңлата Рәшит Минхәҗ һөнәри башлангычын. Сорашты үткәрәләр бит, кем балага телисең дип мәктәптә. Мин шунда ук журналист балага телим дип яза башлаган идем. Һәм шунысы кызык, мин 7нче сыйныфтан соң язмадым. Чөнки бу вакыт бер классташ кызыбыз әйтте. Сез нәрсәгә анда дөресен язасыз? Анда бит укытучылар бүлмәсендә җыелып укыйлар да көләләр диделәр. Шуннан соң мин 7нче сыйныфтан соң тракторчы балага телим дип яза башладым. Әле журналист, әле тракторчы булырга телим дип язган Рәкыйп малайының кыңгыраулы мәктәп еллары артта кала.
Кулында аттестат, ә каршысында баш кала. Ул вакытта теге иҗади конкурсны үтәргә кирәк булган икән. Мин аны белмәгәнмен. Шуннан соң мин сорыйм инде документ кабул итүчеләрдә. Мин аны эшләгәсең. Барына татар бүлегенә диләр. Мин инде әлхәмдүлилlah татар бүлегенә барганмын дим. Чөнки хәзер ничектер белмим, һәрхәлдә без укыган вакытта журналистиканы бетергәннәрнең күбесе, һәрхәлдә кызлар мәктәпкә китәләр иде. Ә татар бүлеген бетергәннәрнең күбесе менә шу китап, гәҗит тирәсендә, төрле рәсми оешмаларда калалар иде. Бездә мәсәлән эш фәннәр докторы чыкты. Мин үзем дә дөресен әйткәндә фән өлкәсенә китмәкче идем. 4-5 курста инде ныклап укый да башлаган идем. Күрәсең инде алданрак өмет багалаган кешеләргә өмет итәләр дә инде мине аспирантурада калдырмадылар. Һәрхәлдә без 3 кеше балык бистәсенә китәргә тиеш идек, 4 кеше. Аның икесе китте, икесе китмәде. Мәсәлән, мин шунда аспирантурага калдырган булсалар, һәрхәлдә фән юлыннан киткән булыр идем. Фән юлыннан китәргә әле дә соң түгел. Һәрхәлдә Рәшит Минхажның эш тәҗрибәсе җитәрлек. Тәҗрибә дигәннән аның иҗатына анализ ясап татар журналистикасы кафедрасы студентлары фәнни хезмәтләр дә яза. Аның дуслары арасында да иң якыннары галимнәр. Беренчедән мин аның белән таныштым. Берничә интервью миннән алды, танышып киттек. Бик ул татар телен таләпле кеше. Мин бит татар телен бик матур белмим, алар шикелле. Ул миңа тырышып, һәр вакыт әйтә торган строго, менә монысын бел, былай сөйлә, бу сүз дөрес, әкренләп менә ул һәм башка дусларын татарчада өйрәттеләр. Шуның өчен әйтеп китәсем ки, икенчедән Рәшитне мин белдем мөслим җигет итеп. Чөнки мин 2 ел элек мөслимдә казу эшләре, разведкалар алып бардым, кабер ташларын һәм археология. Беренче ук телефоннан шалтыратып, Рәшит, мин мөслимдә, мин синең авылында. Шул ук әйтеп тә бетмәдем, Рәшит 2 көннән бер мәкаләдә язып җибәргән. Альберт Бурханов мөслимдә. Шуна менә ул безне якынлаштырды. Өченче әйтеп китәргә кирәк, без Рәшит белән һәр вакыт төрле командировкаларда булырга туры килде. Мәсәлән, без 2 ел элек Саратауда Камил Аблязов алып барган юбилейның конференциясендә ул безнең белән бергә булдык. Безнең галимнәр Тарих институты, университеттан, корреспондентлар арасында Минхаж. Һәр вакыт ул тырыша барырга. Шуннан соң без аның белән беренче тапкыр булдык. Башка конференция Искер җыенында анда булырга туры килде. Пенза ягында, Ульяновский ягында һәм Татарстан районнарында, мәсәлән, Ютазыда конференция вакытында, шуннан соң Азнакайда булырга туры килде. Гел бүлмә эчендә утырып кына газета укучыны җәлеп итәрлек мәкалә дә, репортаж да әзерләп булмый. Дөрес, хәзер интернет ашада интервью алып эшләү мөмкинлеге бар, ләкин Рәшит Минхаж һәр язма героен үзе күреп, үзе барып кайтканнан соң гына әзерли. Шуңа да иртәгә ул шыгырдан укуларында, бүген Яшел Үзәндә Каюм Насыйри конференциясендә, иртәгә конгресска ияреп дөньяның икенче бер читенә китәргә мөмкин. Язмы, көзме, әллә кышмы мөһим түгел. Үзебезнең Балтачка төгәлрәге бер башка җыенганын белгәч, юлга бергә кузгалдык. Аллага тапшырдык. Балтачны яратабыз инде. Балтачта мен Госман хәзрәт мөфти булып торган вакытта иш бара идем. Монда җәендә, кышында, хәтта беренче мәртәбә менә гаетне, Корбан гаетен шушында Балтач җиренә килеп, Баш авылында күрдек. Мәрхүм Миншәйх Зәбиров, аны инде татар журналистларының атасы дип йөртәбез без. Ул Фәнияпа, менә бу татар дини календарен чыгаручы, бергәләп килгән идек. Иртә таңнан торып, гаеткә барган һаман да истәдем менә. Бирбаш авылындагы матур башлангычлар әдәп-әхлак дәресеме ул, әллә мөселман балалар сабан туйымы, барысы да республика күләмендә үткәрелә башлый. Шундай заман булды инде, Габдулла хәзрәт мөфти вакытта Рәшит Минхаж дигән бер не бар иде, корреспондент бар иде. Ул без шул дини нәзарәтендә бит инде 90-нчы еллар. Ул тегеләй әйтеп тә тәнкыйтьли, былай әйтеп тә тәнкыйтьли. Мәйдәм шушыны бер кыйнап атарга дип йөрим инде, ашы чыгып инде, танышырга дип. Усман хәзрәт мөфти булды да килеп керде безгә. Рәшит Минхаж, кем бу? Мин әйтәм, Рәшит Минхаж ди, мин әйтәм. Сөйләшеп киттек, мәйдәм бу әйбәт кеше икән бит. Менә бит хәзер нинди матур мәкаләләр бит, төбенә төшеп аңлап. Бу юлы Җәлил хәзрәт пансионат белән таныштырды. Җәлил хәзрәт тә сүзгә кесәгә керә торганнардан түгел, сөйли дә сөйли. Барысында аңлата кебек, ләкин Рәшит Минхаж барыбер сорауларын яудырып кына тора.
Районда гына түгел, Татарстанда данлыклы гыйлем йорты белән танышканнан соң, укучыларга истәлек өчен календарь да бүләк итеп чыкты кызыксынучан журналист. Гыйлем йортыннан иман йортына күчтек. Биш вакыт намазга дәшеп, азан әйтелә көндә ашыгыгыз котылырга, газап утыннан әйдә мәчетләргә илтә сукмак, кемене иртә кемене соң изге гамәлләр кылырга, калмаса иде бик соң мәчетләргә илтә сукмак. Кемене иртә кемене соң изге гамәлләр кылырга, калмаса иде бик соң. Яшерен батырын түгел, дингә кагылышлы тема гаммәви чараларда тулысынча даими һәм тиешле дәрәҗәдә чагылдырыла дип әйтеп булмый. 90-нчы еллар башында бу теманы белүче әзерлекле журналистларыбыз бөтенләй юк иде. Бетербез. В магазинах «Победа» с 8 по 10 октября. Колбаса докторская 179 рублей. Картофель 7 рублей 90 копеек. Коктейль морской 67 рублей. Успей купить. Ты модная, красивая, смелая. Мы заботимся о тебе. Утепляйся. Пора сменить пальтишки. Ева Графова ждет своих леди. Казань. Емышев. Зорги. ГУМ. Сегодня, в четверг, 10 октября, в Татарстане облачно с прояснениями. Небольшой дождь, местами с мокрым снегом. Ветер юго-западный, умеренный. Столбики термометров покажут до +4, +9 градусов тепла. Магнитное поле прогнозируется спокойным. Давление в столице составит 751 миллиметр ртутного столба. Ивановский текстиль в Казани. Огромный выбор, низкие цены. Со 2 по 13 октября. ДК Химиков. Емашева 1. Din әһелләре әзерлекле булдымы, соң дингә рөхсәт бирелде. Бер безнең укыган әзерлекле дин әһеле юк иде. Кирәк булды, эшләп киттек, кем өйрәткән? Институт юк бит теге дин әһелләре, теге. Менә без әзерлексез кирдек бит, менә мин экономист сүзем кирип киттем дингә. Дин иреге туган елларда беренчеләрдән булып ислам темасын Рәшит Минхаж алып кирип китте. Бүген ул Ватаным Татарстан газетасының дин һәм сәясәт бүлеге җитәкчесе. Исламның асылына төшенер өчен аны гамәли башкару кирәк. Исламда исламда булу тәҗрибәсе тиешле. Рәшит әфәнде, ул бит бу яктан да нигә ихлас? Чөнки аның яшәү рәвеше дә хилафлык китерми исламның үзенә. Минем белгәнемчә, менә мин бик нечкәлекләрен белеп бетермим, әлбәттә, ләкин менә кая күрешкән бар, нинди чараларда, мәҗлесләрдә, көнкүрештә, аның яшәү рәвеше дә исламча. Шуңа күрә ул исламны аңлый да белә. Һәм аның гыйлеме дә җитәрлек ислам турында языр өчен, һәм хакы да бар. Шөкер, ислам дине юнәлешендә мәдрәсәләрдән тыш югары уку йортлары да ачылды. Анда еш кына мөселман өммәте белән бәйле темаларга түгәрәк өстәлләр дә оештырыла. Кайсы мәсьәләгә килсә дә, бер яклы килергә тырышмый, аны төрле яктан күрергә, бигрәк тә тәнкыйди караштан килергә тырыша. Без тәнкыйди караштан ерагайганбыз. Без ияләшмәгән. Бездә ничектер шул гел бер төслегенә мәдхия уку, яисә һәрбер күпчелеккә инде мәгълүм булган шундый баналь, билгеле, ияләшкән шундый әйберләренә җиткерү, шуңа ияләшкәнбез. Рәшит әфәнде, ул аның һәрбер нәрсәгә үз карашы бар. Һәм ул ниндидер эксцентрик караш түгел, ул оригиналь булыйм дип тырышкан караш түгел, тормыш тәҗрибәсен күргән. Һәм гел үз өстеннән эшли торган интеллектуал да ул киң карашлы, ул тырыш,
ул гел беренче сафта, нидер нәрсәдер була икән, ул барысын да белә. Ул белә аның эчендә асылында нәрсә ятканын, нинди факт, нинди чара булсын. Журналистларның күбесе яшьләр бигрәк тә инде, тормыш тәҗрибәсе җитмәгәнгә микән. Алар тышта булганны гына күрәләр һәм шуны гына тасвирлыйлар, шуның белән шикләнәләр. Рәшит әфәнде ул бит инде тормышны күргән шәхес. Ул инде нинди чорларда гына яшәп журналист булмаган. Ул белә, вакыт узу белән ситуация да үзгәрә, идеологик юнәлештә үзгәрү ихтимал. Аның дәверендә аның буыны өчен, аның күз алдында үтте бу. Бер яктан икенче якка талпылу, кыйммәтләрнең дә үзгәрү, анар тагын үз асылына кайту. Һәм шуңа күрә ул мондый шаукымга, вакытлы ниндидер тенденцияләргә бирелми. Рәшит Минхаж әлбәттә дин темасы белән генә шикләнми. Аны сәясәт тә, мәгариф өлкәсе дә кызыксындыра. Хөкүмәтебез 7 миллион сумнан артык акча бирде. Менә инде районда бит ул теге түбәсе кыйшая башлаган, шифага төшкән дигән мәктәпләр күп. Мин инде куркып торам, шуның өчен контрольдә тотарга кирәк, бу акчаларны башка мәктәпкә җибәрмәсеннәр инде дип. Дөрес, хәзер вакытта эш башланган, элеккеге Кызыл Октябрь колхозының идарәсе бинасында, 2 катлы бинада, хәзер менә башлангыч мәктәп ясап маташалар. Менә эшем башланган, инде ахырына җиткерсеннәр иде, ул бүленгән 7 миллион сумнан артык акчаны башка мәктәпләргә җибәрмәсеннәр иде дип, менә инде мин район хакимиятен еш кына шулай кымтырыклап торам. Татарстанның Ижмахка тиң табигать кочагында Мөслим районының Нәлләтамак авылында туган Рәшит Минхаж. Әтисе Рәкыйп Минхажев Сталинградны саклаган, ярты Европаны җәяүләп узган сугыш ветераны. Әнисе Иклиме. Гомумән Рәшит абыйның әби-бабайлары төптән иманлы, динле нәсел. Кайсы мулла, кайсы унтер-офицер булган. Минем әби кадимчә әби булган, Бәхҗәтел Җинан әби шактый кадимчә әби булган. Һәм менә ул яхшыгына әти яхшыгына укыган инде, әмма ул төпчек мала. Әти Габдрәкыйп абзый, минем әтием, әмма ул төпчек бала авылда калсын дип инде. Әбиебез, Бәхҗәтел Җинан әбиебез үзе мулла кызы. Әткәйне укысаң урыс буласың дип укыга җибәрмәгән. Ул 4 ел гына укыган. Шул вакытта ул еш кына сөйли иде. Менә миннән күчереп утырган малай соңыннан райисполком председателе булды дип сөйләде. Шуңа күрә инде миңа әйтик, русча татарча сүзләр алып кайтып бирде кичкенә вакыттан. Төпчек малай булсам да миннән соң 2 яшькә олорак булган абый калып торды. Соңыннан яшәмәделәр инде. Иләнде дә шәһәр кызына шәһәр кыз алып китә бит инде. Миңа ул хәтле басым ясап булмады. Югыйсә инде менә хәзер сизеп торам инде, мин авылда калырга тиеш булган. Мин әткәйне калырга тиеш булган. Мин бит төпчек малай, мин бит нигезне калырга тиеш. Менә хәзер нигез буш, үй тора инде, без аны сатмыйбыз, чөнки үйне сатсаң нигез торала. Әлбәттә нигезне бетерәсе килми. Алма бит ул алсу була, үзеп алганда гына. Ятлар бит ул якын була, сирен алганда гына дип, әтисе яратып җырлаган җыр сүзләрен еш кабатлый Рәшит абый. Әгәр милләтнең җире калмаса, ул милләтнең киләчәге юк. Чөнки авылда аны теге дача юклар итепме, яки теге 1-2 хуторлар теге Литвадагы, Эстониядагы кебек шундый типтагы итепме, авылда милләт калырга тиеш. Чөнки шәһәр милләтнең таралышы, яшәеше шул менә шәһәргә дә, авылларга да бәйле. Чөнки милләтнең җирләре булырга тиеш. Чөнки җирен калмый икән, киләчәктә 1-2 гасырдан кешелекнең төп байлыгы җире һәм суы булачак. Безнең авылларыбыз калмый икән, без ничек әйтәбез? Без бүген әйтәләбез, безнең 4000-5000 татар авылы бар дип. Ул бит бу татарның шушы җирдә хуҗа икәнен күрсәтә, һәм безнең бу җирләребез икәнен күрсәтә. Безнең җиребез бар икән, суыбыз бар икән, безнең милләтнең киләчәге бар. Күпме генә зарлансак та, авылы, җире, суы кала икән, милләт бетмәячәк. Кем беләле? Бәлки менә син кайтмасаң, мин кайтмасам, безнең балаларыбыз, уныкларыбыз авылга кайтырлар. Аннан бит хәзер шундый заман, алар заманы, һәр кешедә диярлек транспорт бар. Хәзер әйтик, Чаллы янындагы авылларда кайтып тора башладылар, пенсиягә чыккач, үзебез дә бәлки кайтырбыз дип торабыз, әйбит. Авыл бар бит, нигез бар бит, әйбит. Шуңа күрә авылны сакларга кирәк. Соңарыбрак өйләнсә дә, үзе дә 2 тапкыр әти булган кеше ул. Мин инде үскәч, мөгаен мәйтәм, мин бер француз яки инглиз кызына өйләнәмен дип уйлап бирдем. Нишләптер? Бәлки миндә дөньяга чыгасы килгәндер, бәлки без шулай интернациональ тәрбия булгандыр инде. Һәр хәлдә мин аңладым, һәр хәлдә инде әле район газетында эшләгәндә ул хәл милләтче, мин милләт сүзен яхшы мәгънәдә сүз дип беләм. Һәр хәлдә ул шовинист начар сүз. Һәр хәлдә инде мин марҗа кызына өйләнмәячәгемне белә идем.
Һәм инде менә Казан кызына әйләндем. Дөрес инде ул күбрәк кайшагында кызып китеп үкшә сөйләй башлый. Мин шундан соң хатынга да кычкыра башлыйм. Марҗага әйләнеп биттегез мәллә дип, малайга да, кызга да кычкыра башлыйм. Шундан соң мин кычкыра башлагач, әлбәттә алар татарчага күчәләр инде. Аннан соң бит әнә урыс теленә кем әйтмешә, һава кебек керә, төтен кебек керә күзгә бит. Кызлары Дилия, уллары Аяз Мин бәхетле дип уйлыйм, инде тәрбиягә килгәндә, һәрхәлдә инде балаларны хатын тәрбияле. Чөнки мин инде көннәр буе эштә, мин 9:10 да кайтырга мөмкин, 11-гә дә кайтырга мөмкин. Машинам юк инде. Әмма Аллага шөкер 30-нчы автобус, 22-нче автобус сәгать 11-гә хәтле йөрим. Мин 11-гә утырсам да такси тутасы юк, акча гамитәсе юк. Мин 11-дә чыксам да кайтып җитәм. Аннан соң мин мәсәлән шимбә көннәрендә барып эшлим. Мин бит инде дөрес әйткәндә гәҗиттә генә тамак туйдырып булмый, башка җирләргә дә язам бит. Мәсәлән, мин аны гәҗиттә теге Ризаш Фәхретдин Текшәмин сүндереп иткән кебек кенә мин аларга дигән язманы шимбә көнне барып язам. Мин барам, көн буе язам. Өйдә дә язып була инде, ләкин өйдә бит ул теге суыткыч тирәсендә йөрүсе килә бит. Телевизор карап аласы килә, мин телевизорны сирәк карыйм инде. Эштә фәкать эш кенә. Син менә шул экранга карап утырасың, басасың да басасың. Хәзер шунысы җиңел бит инде. Шунда редакцияләп чыгасың, фотосын да табасың. Минем һәрхәлдә күп гомер эштә уза. Рәшит Минхәш буыны Галиҗәнәп китап кадерен яхшы аңлый. Соңгы арада вакыт җитенкерәми. Шулай да мөмкинлек булса укырга тырышам ди Рәшит абый. Китап дигәннән беренче кеше миңа сорады инде, син язасың китабың бармы дигәч, мин дә китап чыгардым. Ул ни дип атала? Урындагы кешеләргә урынсыз сораулар. Дөрес, мин аны теге сатуга чыгармадым, чөнки аның тиражы кичкенә. Рәхмәт Лутфулла бигә телеком җитәкчесенә ул булышты. Менә шул китапны инде Алла бирсә 2000 тираж белән чыгарга исәп, урындагы кешеләргә урынсыз сораулар бу инде түгәләргә дигән сүз. Анда депутатлар да бар, министрлар да бар, университет ректорлары да бар. Шактый кызыклы чыкты. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә дип искәрткән иде Габдулла Тукай. Тәнкыйтьченең 1000 кат хаклы икәнен яши аңлыйбыз. Кайшагында без теге каза дип, проблема дип кабул иткән нәрсәнең ахыры безгә хәерле булып чыга. Без теге ниятләп дип өметләнеп йөрибез. Ул эшне тормышка ашмау яхшы булып чыга. Мәсәлән, мин бер көн әйтик, мәйтәм ашыга эшлим инде Газил Вәлиев белән интервьюны иртән барып укытам бит инде. Компьютер кәҗәләнә башлады. Искәрде инде менә шуны яңартырга акча да җитеп бетмәй, вакыт да җитеп бетмәй. Тырышам. Бер заман сәгать 10-га баргач Газил абыйга шалтыратам. Рәшит мин түбәнкән барып киттем ди. Димәк инде мин теге вакытында җитеп теге 9-нчы атага 8-гә барган булсам да бар Газил абыйга укыта алмаган булам. Шуңа күрә компьютерның да кәҗәләнүе бер караганда файдага булган, ашыкмаска дигән булган. Шуңа күрә теге нәтиҗә ясарга ашыкмаска кирәк. Син начар дип уйлаган әйбер ул ахырда сиңа яхшы булып чыгарга мөмкин. Кадерле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар яңа көн килде. Ул бик матур итеп үтсен иде. Вакыт табып әти-әниләрегезнең хәлләрен белешегез, туганнарыгыз белән дә кызыксыныгыз. Эшләрегез уң, кәефләрегез күтәренке булсын. Сау сәламәт булыгыз. Күңелләрдә һәр чак матурлык булсын. Мен 82 елда менә шушы музейзага, менә шушы искиткеч гаҗәп дөньяга баттым һәм күндем, мин аны кабул иттем. Янда шәхесләр эшләр иде. Мин килеп кердем редакциягә Юрий Зайцев, яңалыклар, новости. Анда эшли иде Абдулла Дубин. Иркәш Сакаева шул елны вафат булды, мәрхүм кәем. Иркәш Сакаева турында шул хәтле җылы истәлекләр миңа сөйләделәр име. Миңа фәкать бер генә тапкыр күрдем име. Ләкин ул даирәдә режиссерлар, Рөстәм Нәбиуллин име. Миңа 30 яшь иде име. Мин иренчек булып килеп кердем монда. Телевидение ул үзе бер дөнья, аны ирендергә кирәк. И мин аны менә карым кешеләргә име, ул чактагы кешеләргә име, тыйнаклык, татарның тыйнаклыгы, ләкин алар Миронов анда
Щеглов, Юрий Гвоздь име, алар ВГИК бітіргендер, Мәскеуде оқығандар име. Біз аларға Аллаға қарған шекілі қараймыз. Онар соң бар еді не? Идмасабы Утяганов. Ол режиссер, атақ режиссер име. Біз аларға қараймыз да име. Еміне юғалып та қалмайбыз. Алар біз еш болны име, құрмет етелер еді. Олар бит зиялы кішілер, олар искиткіш біздің тарихны біле тұрған, мәдениетні біле тұрған. Олар ол шақтайы, тағаттар миллет бойынша айыру жоқ еді бейт. Бітін бізде бір халық шекілді. Біз білмейдік. Біз білейдік те, ләкин бір қошанда мұсқыл етіп, міне сен шуын деп, нақ бүгінгі шекілді, нақ шуай деп, мотор етіп, достана ешедік.